Үлгәндә дә йөрәк туры калыр, шигыремдәге изге антына. Бар җырымны илгә багышладым, гомеремне дә бирәм халкыма. Бүген Җәлил туган көн. Герой шагыйрь Муса Җәлилгә 114 яшь тулды. Эфирда атна яңалыклары белән мин Гөлназ Гайни, исәнмесез? Башлыйбыз. Афган йөрәк ярам. Интернациональ бурычын Афган республикасында үтәгән Сергей Зубков истәлекләре белән уртаклаша. Мәчет иман нурын шәшә башлады. Алабугада яңа Нур мәчете үз ишекләрен ачты. Кабатланмас батырлык үрнәге. Бүген Советлар Союзы герое шагыйрь Муса Җәлилнең туган көне. Җиңү көненә ветераннарга түләү өчен 71 миллиард сумнан артык акча бүлеп биреләчәк. Быел Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына бер тапкыр бирелә торган акчаны Россиядә яшәүче 1 миллион 150 мең кеше алачак. Ветераннарга бу акча апрель-май айларында бирелә. Гражданнарга бернинди өстәмә гариза да язарга кирәкми. Түләүләр алар катнашыннан башка автомат рәвештә гамәлгә ашырылачак. 75 мең сум күләмдә түләүне Бөек Ватан сугышы ветераннары һәм инвалидлары, блокадалы Ленинградта яшәүче билгесе белән бүләкләнгәннәр, фашизмның балык булмаган элекеге тоткыннары, Финляндия, Бөек Ватан сугышы, Япония белән сугыш вакытында һәлак булган хәрби хезмәткәрләрнең тол хатыннары һәм тол ирләре, шулай ук Бөек Ватан сугышында катнашучыларның, сугыш инвалидларының тол хатыннары, тол ирләре алачак. Ә менә 50 мең сум күләмдәге түләүләрне тыл хезмәткәрләре. Бу категориягә 600 меңнән артык кеше керә. Моннан тыш бер тапкыр бирелә торган түләүләр Эстония, Латвия һәм Литва территориясендә даими рәвештә яшәүче Россия гражданнарына бирелә. Ә менә Татарстанда яшәүче сугыш ветераннары ТАИСТРның 100 еллыгына өстәмә рәвештә тагын 25 мең сум акча алачак. Ягъни аларга 75 мең урынына барлыгы 100 мең сум бирелә. Республика президенты бу атнада шундый карар кабул итте. Тыл хезмәтчәннәре һәм сугышта катнашучыларның тыл хатыннары 5 мең сум акча алачак. Бүген Афганчылар көне. Нәкъ 15 февраль көнне Афган республикасыннан Совет гаскәрләрен чыгарган көн. Бүген Алабуганың интернациональ сугышчылар истәлегенә митинг узды. Бу сугышта Татарстанның 300дән артык каһарман егете таш кыялар арасында башын салган. Әлеге тормышның ямен, тәмен дә татып карамаган асыл ир егетләребезнең гәүдәләре туган якларына, кайгырып көткән газиз аналары янына цинк табутларда кайтты. Алабуга районыннан Афган сугышында 250дән артык кеше катнашкан, аларның 4се шунда һәлак булган. Менә шушы темага чөшенгәчен минем күз алдыма килеп төшәләр шул малайларым. Мин аларны күрәм, менә сезне күргән шикелле. Ирексездән күз яшьләре аганың. Кайчакларда бер үзем калырга да куркам. Афганстанда бергә хезмәт иткән иптәшләрем күз алдыма килә дә баса. Ул еллар кино пленкасы кебек икән. Бетми торган пленка ул. Сугыш солдатның канына сеңә диләр бит. Чыннан да бу шулай икән ди Бискала Сергей Зубков. 1981 елда 18 яшьлек крашен егетен армия сафларына алалар. Мин уже армияга уже үзенчә подготовленный булган инде. Мин авылда үстем. Простой семьяда. Вот шулай бетим. Без школга, мәктәпкә йөрдек. 3 километр. Ул безгә зарядка. Шаңгы, конький, велосипед, җәяү, буран, яңгыр, непогода безгә не привыкать, дип әйтик урысча. Авылның Азмәвердә көчле егете 7нче сыйныфтан ук десант гаскәрләрендә хезмәт итәргә хыялланган. Бу чынга ашады. Сергей Витебск һава десант дивизиясенә эләгә. Ярты ел укыгач ул Афганстанга затлы. Десантчы егет биредә саперлар ротасында хезмәт итә башлый. Мине өйрәттеләр шул танк Т-62, допустим, а мин нейтрал. Ул нисәгә бит ул. Мин ләктем шундый ротага, саперный рота. Саперлар артыннан мин барамын. Алар тапмаган мине мин обезвредить итәм инде. Безнең алдан бара саперлар, башта этләр бара, 3 эт бара. Бу 3 этләр безнең алдан иснәп бара, алар өйрәтелгән. Алар артыннан саперлар бара, щуплар белән һәр ташны эзләп таш астыннан табалар минене. Вот, мине әскәтле бара артларыннан. Алардан соң уже мин барам. Аны боевой обстановкада, ущельеме, обстрелме, аны кирәк
Ремонтларга, потому что минем артта целый полк или батальон тик тора. Обстрел булса, мине каплый БТРлар як-яктан, чтобы мин машина БТСны ремонтлаганда, допустим, миңа, мине соклар өчен. Сиңа вакыт булсын өчен. Анда некоторые определенное время аны көйләп дальше бара кирәк. Әфганстанда интернациональ бурычын Сергей Павлович ел ярым дәвамында үти. Көн сайын диярлек үлем белән күзгә күз очрашкан егет туган авылына исән кайтырмын дип уйламый. Танк белән миналарга эләгеп күп тапкырлар шартлаган ул, контузияләр алган. Ару селкетә иде шул шартлатканда. Танк тәгәрмәче чылбыры шикләвек кебек кенә чыгып оча иде, дип искә ала сугыш ачысын татыган солдат. Үзенең халкы, мин ашака дип әйтмим, теге афганец дихканин кем ул? Крестьянин. Алар начар кешеләр түгел. Менә кишлакка килеп керәсең, алар дружелюбный, алай ашаклыкларын күрмим. Бала-чагалар безгә килә, алар белән яшәбез. Хотя безгә запрещаетеләр, конечно, моментлар булды. Алар нормаль үзләре. Дөрес, сам как себе покажешь. Это бездә урысча. Нәрсә сорыйлар исән сездән? Бездән дә теге, аларга бала-чага бит ул. Алар бөтенләй бер интересны. Алар срамый шалмыйлары, сорыйлары, бакшыш дип сорыйлары, подари дип инде, допустим, шулук шикәр, аларга инде, алар бит безнең, допустим, сухари да аларга интересны. Безнең битне, безнең Россия кешесе дружелюбный бит инде. Кесәсендә дә була инде, күчтәнәчтә бирә инде. Сергей Зубков армияга повестканы 18 яшында ала. Инде шул заманнардан 40 еллап вакыт узган афган солдатаны бүген дә кадерләп саклый. Ул гына да түгел, героебыз әле Афганстанда хезмәт иткәндә киеп йөргән киемен дә, иптәшләре язган хатларны да саклаган. Зур горурлык белән Сергей Зубков күкрәгендәге Кызыл Йолдыз ордены турында сөйли. Минем бабам да Бөек Ватан сугышында шушындый ук орден белән бүләкләнгән бит дип искә алып сөйли ул. Афган вакыйгаларыннан соң 300 елдан артык вакыт узып киткән, әмма дәһшәтле сугыш бүген дә төшләренә кереп йөдәтә аның. Торганмында батареяга ябышканмында, буны боевать түгел, конечно. Кычкырам икән. Минем механикым Саня не умирай дип. Хатын килеп сикереп төшкәндә, миңа әйтә икән, син нәгә тегә булдың дип әйтә икән. Шундай хәлләрдә була. 10 ел дәвам иткән Афганстан сугышын төрлечә бәяләүчеләр бар. Кайберәүләр аны мәгънәсез сугыш ди. Ни генә булмасын, ватанның тугырлыклы уллары буларак үзләренең хәрби бурычларын ахыргача үтәгән мәрхүмнәрне истә тоту, исәннәрнең кадерен белү безнең буынның вөҗдан эше ул. Шул дәүләтне саклаган солдатларның хәлләрен дә белергә кирәк. Гөлназ Гайни, Михаил Филатов, Атна яңалыклары. Ул арада Алабугада Нур мәчете төзелеше тәмамланган. Искәртәм, яңа мәчетне салу эшләре ел ярым элек башланган иде. Иске мәчет сүтелеп, аның урынына яңа мәчет төзелде. Аллаһ йорты игәнәчеләр җирле халык акчалары исәбенә булдырылды. Матди ярдәм күрсәтә алмаганнар кулыннан килгәнчә төзелеш эшләрендә катнашты. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Өр-яңа Нур мәчете үз ишекләрен ачты. Бирегә йөрүче бабайлар хәзер өйлә җомга намазларын җылытылган идәннәргә басып укый. Ниһаять Нур мәчетенең төзелеше тәмамланды. Зур ярдәм итүчебез безнең Бадис оешмасының рәхбәре Батькаев Жандамирович зур өлеш кертте. Ул булышы бирде. Менә бу тышкы якларын хәзер фасадларны да, штукатуркаларны бетереп, ноябрьдә бетергән идек, альхамдулилlah. Хәзерге көндә инде безнең благоустройство дип әйтәбез. Машина туктый торган урыннарны. Безнең менә бу әйтеп киткән идем, Жандамирович бер зур ярдәм һәм дә безнең зур ярдәм биргән иде. Башлап җибәргән вакытта Фазыл кардашыбыз, Сарыҗан улы Фазыл, урыны җмакта булса иде, хәзер ул мәрхүм. Менә шул башлап җибәргән вакытта шулар ин зур өлеш керттеләр. Аны әлбәттә, монда бөтен мәхәллә, халык, мәсәлән, үзебезнең кардашларны алсак, Себердән алып, менә безнең бухгалтер утыра, Талгат кардашыбыз төзелеш буенча бухгалтер иде. Ул менә Франциядән хәтле, аны туган-тумачалары хәтле ярдәм иткән. Яңа мәчеткә бабайлар да шатланып туя алмый.
хәзер шушы Аллаһ йортына киләсе генә килеп тора диялар. Бер авыздан алар шушы төзелеш эшләрен башлап биргән имам хәзрәткә зур рәхмәтләрен белдерәләр. Шатланабыз, имамыбыз бик батыр момент эшләп бирде. Рәхмәт. Булды. Җылы, якты, матур. Жылы бөтенесе, пожалуйста, килегез, намаз укыгыз. Ярдәм иттеләр, инде ярдәм итәләр бит безнең бында халыкларыбыз бик батыр. Ярдәм итүчеләр бик күп булды, шөкер Аллаһка, әлхәмдүлиллаһ. Рахмет имамымызға олтыр аның тырышлығы белән барса эшләнде. Түрде шак була инде, көндә киләбез, кайватта килмәгән шакта буласында. Бу мәчет күргәннән безнең иң зур небез инде имамыбыз. Рәшит хәзрәт аның тырышлыгы аркасында шушы ниләргә ирештек инде, Аллаһка шөкер. Сау саламат яшәсен, сау саламат эшләсен. Без аңа бик шат. Салам матур, якты, тыныч. Көн сайын килергә тырышабыз мәчеткә. Иле намазына. Киләсе генә килеп торадыр хәзер. Килә, Аллаһка шөкер, киләсәбез килә. Шушында килеп киткәч, инде үрәде әдрәк җиңеллекләр сизгән кебек булабыз. Төзелеш эшләре җиңел булмады, ди дин әһелләре. Искегә дисәң исең китәр дигәннәр бит. Яңа мәчет искесе урынына салынды. Искәртәм 90-нчы елларда Алабугада мәчет булмау сәбәпле Тойма урамында урнашкан элеккеге барак бинасында шушы Нур мәчетен ачалар. Ул дин вәкилләренә ширек гасыр буе хезмәт итә. Һәм менә ел ярым элек шәһәр җитәкчелеге аның урынына яңаны салу карарын кабул итә. Иң элек иске бинаның бер ягын сүтеп, шунда аш бүлмәсе, бәдрәф, дин дәресләрен өйрәнер өчен бүлмә ясыйлар. Быел Рамазан айы 26 апрельдә башланыр дип фаразлана. Биредә ифтар мәҗлесләре өчен менә шушындый махсус бүлмәдә ясап куйганнар. Бер юлы 50 кеше авыз ача алачак. Һәм ниһаять узган ел гыйбадәт кыла торган олы бүлмәне дә төзеп бетерделәр. Монда инде хәзер кешеләр сорыйлар, күпме акча төште. Моны 1,4 миллион акча төшкән бухгалтерга, төзелеш бухгалтерга. Аннан тыш инде тагыда үзебезнең мәчет акчасыннан һәм дә шу 2 миллион чамасында акчалар тагына эш киткән, эш материал киткән, ләкин күп эшләр бушка булды. Стеналарны күтәргәндә бушка, штукатуркасын эшләгәндә бушка эшләп бирделәр. Булышучылар булды, әлхәмдүлилләh. Ләкин җиңел булмады, әлхәмдүлилләh. Ну, шөкер, бетте. Мәхәлләгә хәзер куанып, шатланып йөреп бу мәчеткә килсәләр, шатланып керәләр иншалла бабайлар. Безнең җомга намазларында бер 24 кеше була иншалла. Илә намазларында 10-12 кеше була. Шулай итеп мәхәлләгә хезмәт итеп йөргән бу менә дигән мәчет булып тора иншалла. Әйтергә кирәк, яңа мәчет мөмкинлекләре шикле кешеләр өчен дә яраклаштырып төзелгән. Биредә коляскалар өчен пандуслар киләнгән. Апрель-май айларында мәчет тирәсен төзекләндерергә ниятлиләр. Ә инде Аллаһ йортының тантаналы ачылуы июнь аена планлаштырылган. Гөлназ Гайнер, Ринат Гениятов, Атна яңалыклары. 75 ел үтеп киткән бөек җиңү көненнән. Геройларга баш иябез. Яшь буын исеменнән. Игътибарыгызга 75 ел җанда җиңү яши рубрикасы. Ибрахимов Нуретдин Садретдинович, мин Едгер авылына кияүгә чыктым. Едгер авылында туып үскән егеткә кияүгә чыктым язга. Кайнанам һәм кайнатам бик яхшы каршы алдылар. Мин төпчек улларының килене булдым. Кайнатам сугышта катнашкан кеше, ул яраланган һәм соңгы көннәренә кадәр менә шушы сугышта алган яралары үзләрен белгертеп торды. Фронттагы юл турында сирәк сөйли иде. Сугыш турында әйтим. Ул вакытта яшьрәк вакыт бит. Күп нәрсәне дә яздырдырып алынмаган инде. Күп вакытта нәрсәндер сөйләгәне кайсы берсе истә калган, кайсы берсе юк инде. Менә бер вакыйга гына хәтеремдә калган. Бик каты артиллерист булган ул. Сугыш вакытында инде бик каты һөҗүмнән соң ул яраланган. Ул ятып торган вакытта бер 3 немец солдаты аның кырыннан үткәндә шикәр кисәк атканнар аңа.
үтеп барганда инде ул яралы булган инде, каты яраланган булган, шикәр кисәк атканнар. Шуннан соң үтеп киткәннәр. Буларның башында ни булмас дип, ул яңадан шуыша башлаган һәм чокырга төшкән. Чокырга төшкәннән соң чынлап та тегеләр борылып моңа ата башлаганнар. Теге очередь биргәннәр дип әйтәм инде. Бу Шейхи Гали Гыйзбулла Шейхи Гали улы, ул әниемнең әтисе, ул сугыштан кайткан ул. Ленинград янында булган сугышларда каты яраланган, Салкын дигән бик каты, ул кайткан, авылга кайткан, яралы булганга күрә инде госпитальдә озак кына ятып, аны авылда каравылчы, элек бит инде менә иген теге басуларда каравылчылар йөргән. Ул инде сәламәтлеге начар булгачтын, аны шул басуларны каравылчы итеп куйганнар. Инде кибән дип әйтәләр, инде кибән астында калган бөртекләр, будай бөртекләрен алырга кемгәдер рөхсәт биргән. Нидер хатын кызга. Бу хатын кыз аны менә каравылчы алырга рөхсәт итте дип әләкләгән, булай гына әйткәндә. Шуннан соң минем бабайны алып киткәннәр Казанга, хөкем иткәннәр. Ләкин ул яралы булып госпитальгә эләгә инде, теге хәле начарлана дип әйтәм, госпитальгә эләгә һәм госпитальдә үлә инде. Шулай итеп без әле менә бүгенге көндә дә әниемнең әтисенең кайда күмелгәнен белмибез. Казанга 45 елга кадәр анда госпитальдә булган кешеләрне күмелгәннәр буенча исемлекләр бар. Менә 46 елда бәлки кергәндер дип мин запрослар бирдем, әлегә кадәр белмибез. Аннан соң сез сорагач инде мин барыбер тукталып үзенекеләрне тагын бер кат барлыйм дип әни белән дә сөйләшеп алдым. Һәм әтиемнең әнисе Мирзагитов Мирза Салих. Аның монда фотографиясе юк, аның бөтенләй фотографиясе юк. Ул Әтрәкле авылында туган, Минзәлә районының Әтрәкле авылында туган, 1904 елгы. Ул Калининградский военкомат дибез инде. Ул Пущин бу хәзерге вакытта, шуңа караган безнең район, менә шу Әтрәкле авылы. Ул сугышка алынган, менә 447-нче стрелковый полкның 397-нче стрелковый дивизиясендә хезмәт иткән, сугышкан. 7 октябрь 42 елның 7 октябрендә һәлак булган. Бу Старорусский район, Новгородская область. Бу Мәскәү архивларыннан алынган мәгълүмат. Әбием иренең үлгәне турында белмичә үлеп китте. Әбием. Бу әтиемнең әнисе була инде. Соңгы көннәргә кадәр ул аның хәбәрсез югалганлык бирде. Бу мәгълүматны без күптән түгел генә белдек бу турыда. Гаиләбездә күпмедер вакыт бу сугыш турында тыелган шикелле сөйләшмәделәр бу турыда. Менә әйтәм ич, минем әбием дә бабамның хәбәрсез югалган дип бирде. Аның менә шушы 7 октябрьдә үлгәне турында без бер кашан да белмәдек. Моны инде мин күп еллар үткәч кенә, менә күптән түгел генә белдем. Бәлки әбиең булыр бу яра. Көткәндер. Инде шулай да бәлки ул чынлап та көткәндер. Инде әнием һәр вакытта әтисе турында искә ала иде, менә шул яла ягып дип әйтәбез инде шул. Ул үзе дә күп балалы кеше, сугыштан кайткан, яралы кеше. Теге кызганып алырга рөхсәт биргәндер дип уйлыйм. Анда шубы, аны белән җыелган ашлык ул. Аның өчен кешеләрне менә ул вакытта бит инде төрмәгә утыртканнар. Рахматулла, Хоснулла, Шәйдулла, булар мөстәкыйм. Алар бөтенесе дә хәбәрсез югалганнар. Алар турында мәгълүмат таба алмыйм. Алар бер туганнар. Менә шушы бер туганнар. Мөстәкыйм абыйның бердән бер хаты, менә бүгенге очрашуга сезнең белән мин аны сканын ясап әзерләп куйдым дигәндәй. Бу латин телендә язылган, татарча, ләкин латин шрифты белән язылган. Хат, бердән бер хат безнең гаиләдә сакланып килә бу хат. Әниемнең сеңлесендә ул.
Бүген тагын бер истәлекле көн билгеләнә. 15 февраль татар халкының бөек улы герой шагыйрь Муса Җәлилнең туган көне. Муса Җәлил ялкынлы шигырьләр авторы, ватаныбыз азатлыгы өчен көрәшкән кыю солдат ул. Патриот шагыйрь фашист тоткынлыгына эләгеп тә, рухи ныклыгын югалтмый, курку белмичә дошманга каршы көрәш алып бара. Кабатланмас батырлык үрнәге. Алабуганың үзәк китапханәсендә узган кичәнең исеме әнә шулай дип аталды. Ул Советлар Союзы герое Муса Җәлилгә багышланган иде. Медицина көллияты шәкертләренә китапхана хезмәткәрләре бөек шагыйрьнең тормышын, иҗатын, шигырьләрен, батырлыгын сөйләде. Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, ул йыгылган арып дисәләр. Син ышанма, бәгърем, мондый сүзне дуслары әйтмәс, якын күрсәләр. 1944 елның февраль айында Җәлилгә һәм аның көрәштәшләренә Дрезденда суд була. Фашистик хәрби суд аларны дәүләткә каршы җимерү эше алып баруда гаепләп үлем җәзасына хөкем итә. Шул елның 25 августында Плецензея төрмәсендә 11 җәлилченең гомере өзелә. Ә менә Муса Җәлилнең бөтен дөньяга танылган Моабит шигырьләренең ватанга әйләнеп кайтуы үзе бер мөгъҗиза. Моабит дәфтәрләрен Муса Җәлил Берлинның Моабит төрмәсендә тоткынлыкта вакытта яза. Әлеге дәфтәрләр 2 блокноттан торган була. Анда барлыгы 93 шигырь. Әлеге дәфтәрләр тоткынлыктан котылучы Нигъмәт Терегулов һәм Бельгия патриоты Андре Тиммерманс тарафыннан сакланып калган. Муса Җәлил ул безнең татар халкының герой шагыйре. Без аны мәктәптән үк инде өйрәнеп киләбез, ул безгә бик якын. Муса Җәлилнең без мәктәптә бик күп кенә шигырьләрен ятлыйдык. Минем яраткан шигырем «Ышанма» дигән шигыре. Муса Җәлил ул батыр шагыйрь. Төрмәләрдә утырып та ул шундый көчле шигырьләр язган. Миңа аның бигрәк тә «Бүреләр» дигән шигыре ошый. Анда булган Гитлерларның кешесезлекләре аңлаткан җире ошый. Гөлназган Ринат Гениятов атна яңалыклары. Хәтерлибез, горурланабыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Дорогие мужчины, пора обновить свой гардероб. Мы рады предложить вам красивую одежду из Турции. В ассортименте рубашки, футболки, толстовки, джемперы, брючные костюмы, спортивная одежда и куртки. Приглашаем вас за покупками в торговый центр «Мираж». Отдел мужской одежды «Люкс».